Сәлем, кызлар һәм малайлар. Абау, кем монда шулай ырылдый? Кем дип уйлыйсың? Эт дисеңме? Юк, бу юлбарыс. Дөресрәге нәни һәм ачык күңелле безнең белән уйнарга теләүче юлбарыс баласы. Әйдә аны әвәлик. Моның өчен безгә түбәндәге төсләр кирәк булачак. Кызгылт сары, ак, кара, ал һәм кызыл. Шулай мастер-классыбызга пластик кискеч, очлы агач таякчык һәм ак кәгазь бит алырга онытма. Ә хәзер эшкә керешик. Кызлар, малайлар, сез юлбарыслар турында ни беләсез? Әйе, алар кызгылт сары төстә һәм кара сызыклы. Алар йырткыч һәм ырылтый беләләр. Шуңа алар юлына чыкмавың хәерле. Бар да дөрес. Тик безнең юлбарыс баласы шаян һәм ачык йөзле булачак. Шуңа тизрәк аны ясарга тотыныйк. Башта кызгылт сары пластилиннан ике кичкенә кисәк бүлеп алабыз. Һәр кайсыннан кырыйлары беленеп торган яссы түгәрәк ясыйбыз һәм кырыйга алып куябыз. Сүз уңаеннан дөньяда 7000-гә якын юлбарыс кына бар. Шуңа алар кызыл китапка кертелгән һәм аларны аулау тыела. Колакларыбыз инде әзер. Калган пластилиннан зур шарчык авалибез, аннар учлар ярдәмендә аны ясый итәбез, кырыйларын тигезләп җибәрәбез һәм аңардан тип-тигез түгәрәк ясыйбыз. Килеп чыккан детальне кәгазь битенә беркетәбез. Ул бераз кабарынкы булырга тиеш. Афәрин, дусларым. Колакларны урыннарына урнаштырабыз. Минем арттан кабатла, дустым. Әйдәгез, безнең пластилин юлбарыс баласына исем кушабыз. Бәлки аны йомшаккай дип атарбыз. Миңа бу исем ошый. Сез дә үз юлбарысыгызга матур исем уйлап табыгыз. Юлбарысларны башка псиләрдән нәрсә аерып тора икән? Бу махсус сызыклар. Аларны пластик кискеч ярдәмендә ясыйбыз. Колаклары һәм бите буйлап сызабыз. Сүз уңаеннан арысландагы сызыклар йонында гына түгел, тирләрендә дә бар. Әйе, нәкъ шулай. Ә хәзер күзләр әвәлибез, ак пластилинны икегә бүләбез, берсен читкә алып куябыз, икенчесен ике өлешкә бүләбез һәм алардан яссы түгәрәкләр ясыйбыз. Ничек дисеңме? Бу бик гади. Башта бер атлы ике шарчык әвәлибез. Дустым, минем арттан кабатла. Аннары аларны ике бармак арасына кысабыз һәм әйләндергәлибез. Соңрак түгәрәк детальнең кырыйларын тигезләп җибәрәбез. Бик шәп, юлбарысның күз каралары ипсиләрнеке кебек вертикаль түгел, түгәрәк. Чөнки алар төнлә түгел, кояш батуга ауга чыга. Ахырдан күзләребезне кызгылт сары детальнең нәкъ уртасына беркетәбез. Менә шулай. Хәзер мин калган кызгылт сары кисәктән юлбарыска тел ясыйм. Пластилинны тамчы формасына кертәбез һәм очлы агач таякчык белән күзләр астына беркетәбез. Пластик кискеч белән авызда аркылы сызык сызабыз. Менә булды. Аннары ак пластилин алып, аны икегә бүләбез һәм аңарда тигез шарчыклар ясыйбыз. Дустым, армадың әле? Армасаң, минем арттан кабатла. Шарчыкларның һәр кайсын яссы озынча овал итәбез һәм күзләр астына беркетәбез. Бу юлбарыс баласының яңаклары булачак. Алар астында очлы тешләр яшерелгән. Чөнки безнең бүгенге героебыз йырткыч. Бер ел эчендә ул 3 тоннага якын ит ашый ала. Ого! Яңакларны ябыштырганнан соң, аларны бармак белән сак кына тигезләп җибәрәбез. Менә шулай. Бик матур килеп чыкты. Хәзер ал пластилинның да чираты җитте. Аны кулга алабыз да 3 өлешкә бүләбез. Берсен кырыйга алып куябыз, калган икесеннән колакларның эчке өлешен ясыйбыз. Алар да шулай ук түгәрәк һәм яссы булачак. Син мондый детальләрне ничек ясыйсың беләсең бит инде, әйеме? Белмәсәң, минем нишләгәнемне кара. Күз алдыңа китерәсеңме? Юлбарыслар тавышлар белән хәтта 5 километр ераклыктагы икенче юлбарыс белән аралаша алгалар икән. Менә ни өчен аларга шундый зур колаклар кирәк? Телефонсыз ничек шәп аралашалар икән булар, әйеме, дустым? Менә шундый кызыклы җанияләр икән безнең юлбарысыбызның туганнары. Менә булды. Хәзер йомшаккайыбызга борын ясыйбыз. Калган ал пластилиннан кишер формасындагы деталь әвәлибез, борынны беркетү өчен күзләр һәм яңаклар арасында тишек ясыйбыз һәм детальнең очлы ягы өстә калырлык итеп шунда урнаштырабыз. Сыныбыз иркенләп сулыш алсын өчен очлы таякчык белән ике тишек тә ясыйбыз. Аннары дустыбыз яңакларында мыек үскән урыннарны билгеләп чыгабыз һәм шулай ук очлы таякчык белән күз каралары өчен урын ясыйбыз. Без ул урынга ике кичкенә кара шарчык беркетәчәкбез. Дустым, син минем арттан өлгерәсеңме? Тизлегем юлбарысныкы кебек түгелме? Бик яхшы. Менә булды да, дустыбыз инде безне күрә ала. Сәлам, йомшаккай. Менә шулай.
Хәзер кулга кабат кара пластилин алабыз, башта 2 шарчык әвәлибез, аннары аларны озынча деталь формасына кертәбез. Бу дустыбызның булачак кашлары. Аларны күз өстенә урнаштырачакбыз. Дустыбыз йомшаккай менә шундый купшы кара кашларга ия булачак. Минемчә, юлбарысыбыз нигәдер гаҗәпләнә. Гаҗәпләнмичә, без бит аңа әле һаман да кара сызыклар әвәләмәдек. Тизрәк эшкә керешик, дустым. Кара пластилинны ерак калып куярга өлгермәгәнсеңдер дип өметләнәм, чөнки хәзер ул безгә кабат кирәк булачак. Башта кичерәк кисәкләр бүлеп алабыз, алардан кыска озынча деталь әвәлибез һәм бармак белән яссый итәбез. Кара тасманың берсен уртага беркетәбез, ә калган икесен ян якка ябыштырабыз. Дустым, минем арттан өлгерәсеңме? Артта калмыйсыңмы? Бик яхшы. Кара тасмалар әвәләүебезне дәвам итәбез. Юлбарысыбыз әле яңа гына чәч тарашханәдән чыкканга охшаган. Әйеме? Шаярам инде. Хәзер шаяруларны читкә куйыйк. Һәм юлбарысның яңаклары өчен кара тасмалар ясыйбыз. Уң ягына да, сул ягына да 3 тасма кирәк булачак. Тасмаларны баш түбәсендәге сызыкларны ясаган кебек ясыйбыз. Оныткан булсаң, исеңә төшерәм. Кечкенә кара пластилин кисәкләреннән кыска озынча детальләр әвәлибез, аңа бармаклар белән баскалыйбыз һәм яссый итәбез. Аннары яңакларга беркетәбез. Бу бик гади, шулаймы, дустым? Инде тасмаларга кире кайтыйк. Аларның саны һәм формасы ярдәмендә юлбарысның нинди төргә кергәнен билгеләп була ди. Алар саны 100-гә кадәр җитә ала икән. Безнең илебездә яшәүче Амур юлбарысында кара сызыклар иң азы. Аның каравы, аның йоны иң куйысы һәм озыны. Һинд Кытай юлбарысының йоны бераз кыскарак, ә Суматра юлбарысыныкы иң ачык төстәгесе икән. Сиңа юлбарыслар турында тыңлау ошадымы? Алайса, тагын бер кызыклы факт белән уртаклашыйм әле. Юлбарыс тиресендәге сызыклар кешенең бармак эзләре кебек. Һәркемнеке уникаль, беркемнеке дә кабатланмый. Кызык, әйеме? Әле мондый үзлеккә зебрлар да ия. Алар да шундый ук сызыклы бит. Менә шундый гаҗәеп хайваннар яши безнең планетада. Юху! Сыныбыз әзер диярлек. Соңгы детальләр генә калды. Сәлам, йомшаккай. Кара, ул да безгә карап күз кыса. Менә сиңа мә. Күрәсең, без ясаган кара сызыклар аның күңеленә хуш килгән. Я, дустым, сиңа бүгенге маҗаралар ошадымы? Алайса, яңа чыгарылышларны карамый калма. Сау бул!